Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Һәм инде пәйгамбәребезнең хәдисләрен укуны дәвам итәбез. Алдагы хәдисебез пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ахаббул әгъмали илаллаһи адвамуха ва ин кал". Нәрсә? Барыннан да күбрәк Аллаһ иң зур даимилек даимилек белән башкарылган эшләрне ярата. Хәтта алар бик аз булсалар да. Һәм инде бу хәдистән күрәбез, димәк, гамәлләрнең бар Аллаһ каршында сөеклесе, яраткан гамәлләр. Аллаһ яраткан гамәлләр бар һәм нинди гамәлләр бар? А? Барыннан да күбрәк яраткан гамәлләр бар. Димәк, гамәлләрнең бар дәрәҗәсе Аллаһ каршында. Шулай ук күрәбез нәрсә? Бу хәдис дәлил булып тора Аллаһның сыйфатына. Нинди сыйфаты? Ярату, сөю. Димәк, Аллаһ ярата, сөя. Һәм даимилек. Нәрсә соң ул даимилек? Даимилек, димәк, үзгәрмәүчелек. Үзгәрмәүчелек. Кайчан кеше нинди дә булса гамәлне даимән эшли. Үзгәртми, бер туктаусыз эшли. Мәсәлән, кем дә булса торып, төнге намазны бер төнне торып, 11 рәкәгать укырга мөмкин. Һәм шуннан соң бер атна йоклый. Бер атна тагын тора, укый, 9 рәкәгать, аннан соң 2 атна йоклый. Ә кем дә кем икенче кеше нишли? Һәр төнне торып 2 рәкәгать намаз укый. 2 рәкәгать кенә укый, ләкин һәр төнне тора. Кайсы әйбәтрәк? Беренчесеме, икенчесеме? Икенчесе. Нигә икенчесе? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, барыннан да күбрәк Аллаһ иң зур даимик белән башкарган эшләрне ярата, хәтта алар бик аз булсалар да иде. Һәм шулай икенче мисал, мәсәлән, кемнеңдер кемнең бер, бер, бер көнне бер кеше илһамы килеп алып, э, Коръәнне бер сәгать утырып 20 бит укый. Ара. Шуннан соң Коръәнне куя куя һәм ике атна бу Коръәнгә Коръәнгә килми. Тузан кунып бетә. Ә кемдә кем икенче кеше нишли? Көн саен кайта, 15 минут кына, өчәр бит, дүртәр бит укый, ләкин нишли? Даимән. Үзгәрми аның гамәле. Көн саен укырга тырыша, аңладыгызмы? Һәм бу даимилек була. Шуңа күрә Аллаһ каршында иң яраткан гамәлләр нәрсә? Гел эшләнгән, даимилек белән эшләнгән гамәлләр аз булсалар да. Һәм шулай безнең ислам тарихыннан килгәнчә, Омар, Омар Габдулазизның хатыны Фатима бик зур эшкә алына. Бик зур эш, эш эшләмәкче була. Нинди эш ул? Хаҗиларны, гомрә кылучыларны су белән тәэмин итү. Зәмзәм суы белән тәэмин итү, эчертү. Кем дә кем булды хаҗда, ул белә. Сауд Гарәбстанда һава ничек? Эссе, кояш. Ягъни су, шуңа шулай хаҗга килгән кешеләрнең су эчәселәре, зәмзәм эчәселәре килә. Хәзер, әлхәмдүлилләһ, ул мәшәкать юк. Син суны күпме эчәсең килсә, шуны хәл эчәсең. Шәһәр эчендәме син, шәһәр тышындамы син, бөтен җирдә су бар. Ләкин элек алай булганмы? Юк, бу зур мәсьәлә булган һәм бу бик зур мәшәкать булган. Һәм бу хатын Фатиманың исеме бу мәсьәләне чишмәкче була. Һәм чакыра төрле акыл ияләрен, инженерларны чакыра һәм бу мәсьәләне чишер, чишер өчен бик күп акчалар бирә. Һәм бу мәсьәләне, әлхәмдүлилләһ, алар чишәләр һәм бу мәшәкатьне җиңеләйтәләр. Һәм Фатима үлгәннән соң, үлгәннән соң бер вакыт бу бер кешенең төшенә керә. Бер кешенең төшенә керә, һәм бу кеше төшендә Фатимадан сорый: "Ничек синең хәлләрең?" ди. "Ничек синең хәлләрең?" ди. Нәрсә дип җавап бирә? Мин җәннәттә ди. Мин җәннәттә ди. Һәм бу кеше сорый: "Аллаһ сине нинди гамәлең аркасында җәннәткә керде? Җәннәткә кертте? Шушы су мәсьәләсен чишкән өченме?" ди. Нәрсә дип җавап бирә? Юк ди. Һәр төнне торып ике рәкәгать намаз укыганым өчен. Аңладыгызмы? Һәр төнне торып ике рәкәгать намаз укыганым өчен. Аңладыгызмы? Төнге намазны. Без бу ә, ә, монда сүз нәрсә турында бара? Ә, төнге намаз, өстәмә намаз, сөннәт намаз турында сүз бара. Һәм шуңа күрә нәрсә дидек? Аллаһ каршында иң яраткан гамәл нинди? Даимилек белән эшләнгән гамәл. Хәтта бик аз булса да. Хәтта аз булса да.